1940 елның 23 октябрінде туғанмын. Шушы ауылда инде. Біздің әти мен 9 айлық вақытта соғышқа кеткен. Шуннан соғышқа кеткешіннен инде әни әйтәдірге бәлекей арбаны тартып, міндім сабаға алып шығып кеткендер отаңдайдырге. Ул элеккен біздің әти Суслангерға. Ул Суслангерға біздің әни ел ошарына ташып тұрдым деп сөйлей тұрғаны. 50-17 тапқыр бардым деп әйтті әни. Шунда гел Суслангер юрында неше тапқыр үтіре яздылар мені деп әйтәдірге. Шуннан тағын біздің бір қызыбыз, бір сіңнім бар әлі менің, еріп қайтты қан шуннан. Суслангерға көп бара тұрғашыннан енді. Әтini тойдырып тұрған ол. Шуннан әти енді, міне мен әтінің соғышқа шығарып жібергеннер, ол уақытта өлген хабарын әзгене білем енді. Шуннан біз, ол қыз 3 яшлік емі, мен енді менен 3 яш кішкене болмды, 4 яш кішкене мүсің енді ол. Нейді, әне біздің екінші кеуге барды. Біз бәлекей уақытта бізні ертіп. Шуннан біздің әне яңадан мұнда 5 қыз бір малай тапқан, ол малайыбыз өлді. Теге әтиден де болған бір малайыбыз өлген біздің, бізге малайлар язмаған. Біз 7 қыз әлі дәгін бүтініміз исен сау, Аллаға шүкір, мен ең ұлысы міне. Шушы яшыма жеттім, Аллаға шүкір, мен бик рахметлі мінеймі. Менің иптәшләрім енді өліп біттілер, мен сүйіне яшап жүрем әлі, Аллаға шүкір. Балалар көп болды енді, ештен өгішләдік енді. Біз ұшма бәйлерге, Лабагрикада ішлегенде, ұшма бәйлерге неше еште барғамызdır енді. Ол білеклер бәлекейгіне ие. Шунда ұшма бәйлеп үрдік енді біз Лабагрика соққан уақытта оқ, бәк бәлекей уақыттан оқ. Мен енді шуннан 7 классыны бітіруге оқ, Сарық қарарға фирмаға кірдім. Ол уақытта енді оқшалар жоқ, паспорт бермейлер бейт бір бізге дәген. Шулайттырып, Сарық фирмасынан енді анарымына кеуге келдім. Енді шушында мен жегермей әшті. Шуннан берлі шушы йұртта тұрам енді, Аллаға шүкір, 37 ел әнкей біле тұрдым. 56 ел, міне, рахметтен біле тұрдық енді біз. Қазір аның өлгеніне 5 жыл, міне өзімгені шушылайттырып яшап ятам әлі, орта болса дағын Аллаға шүкір енді. Шул ішләдік. Сарық фирмасынан шыққаннан соң доңғыз фирмасына кіріп ішләдік. Доңғыз фирмасы да сарық біткеш, доңғыз біткешіннен сиырды кетірділер. Ақтық шотларда сиырда ішләдік, аннары колхозда гүл түрлі ішлерді енді. Менің біргене балам болды, балаларым болмағаш, иде әнкей болғаш, қаласы болмады іштәнінім. Міне шул айтып ішләдік біз, Аллаға шүкір. Ол қадар енді теге ош яланғаш болмадық, біздің екінші әтиге барғашыннан ол қадар ош болмадық енді. Біз ол тракторда ішләді. Міне менің сөзлерім шол енді. Мұнда йұртлар бик көбейі, кіші бик көбейі. Ол кішілеріні мен түнне біле ойлап ятам енді қазір еске түшіріп қайсылары ұлылар ұнтылып та біткен енді аның. Бұл бик зор ауылы. Мұнда кішілеріні қойса енді шығып кеттілер, теге тамақлары тоймағаш көп балалы кішілер шетке шығып кеттілер де, йорта ауыл мұнда енді шетте енді. Шул айтып берділер енді. Элек шушы орында, еске клуб орныйы 90 елда шунда эшли башладым. 2003 елда яңа клуб бинасы эшләп куелды Сабай клуб авыл уртасына. Менә шуннан бирле клуб мөдире булып эшлим. Клубта инде төрле чаралар үтә. Җәйкене балалар бик күп кайта, балалар белән төрле чаралар үткәрәбез. Викторинасындагы, табышмаклар кичәсендәге, ярышларындагы. Инде ниләрдә кышкы айларда инде, көзге җәйге айларда анда өлкәннәр белән үткәрәбез инде. Өлкәннәр белән төрле чаралар, бәйрәмнәр
шулар белән үткәрәбез. Авылыбыз кичкенә генә булса да, төрле яклардан авылдашларыбыз кайта. Бергә матур итеп бәйрәмнәрне үткәрәбез. Менә әле күптән түгел генә авыл көне үткәреп алдык. Бик матур итеп барлык авылдашлар төрле шәһәрләрдән, авыллардан җыелдылар. Алар белән шушылай итеп матур итеп бәйрәмнәр оештырабыз инде. Менә быел инде үзара салым акчасына авылдашлар белән җыелышкан акчага шушында обелиск эшләнеп куелды. Авылдан инде 116 кеше сугышка киткән, шуның яртысы, 56-сы әйләнеп кайткан. Менә шул матур итеп обелиск ясап куелды. Рәхмәт. Шушылай итеп матур итеп обелиск эшләп куелганга авылыбыз халкы бит инде бик актив, барысы дагын. Мин инде менә шушы авылда шушындый чара үткәрәбез дип әйтүгә инде Аллага шөкер, бердәм булып, барысы дагын катнашырга, барысы дагын оештырырга, барысы да кайтып җитә. Рәхмәт менә шушылай итеп авылдашларга, шушылай итеп һәрберсе инде менә һәрбер йорттан инде 5-шәр, 6-шар, 7-шәр, 10-шар бала булган инде. Алар инде күбесе төрле шәһәрләрдә, төрле авылларда, төрле җирләрдә гомер итәләр. Алар кайтып, шушы авылның бәйрәмнәрен менә бергә үткәрәләр инде. Безнең инде авылыбызда бәйрәмнәрне үткәргәндә бик ярдәм итә инде безнең гомер буе Катусов Илнур баянчы булды. Энем Хәзинов Данис, җырчылар Лилия киленебез инде, Флюра апалар, менә шушы Дәүлиевлар семьясы, Исрафил абыйлар, Зөбәрҗәт апалар, Дания апалар, Миннегали абыйлар гомер буе Тальянда уйнап, һәрбер чарада һәрберсе катнашып, бик матур гына Зөфәр абыйлар, Гумиров Зөфәр абыйлар шушы бәйрәмнәрдә гармуннар белән кайталар. Нурулла Галиякберов, бик күп алар безнең авылда гармунчылар бик күп. Гармунчылар һәрберсе гармунчылар ярышы, гармунчылар бәйрәме үткәрдек. Анда да бергә бердәм булып кайтып, бергә күңелле итеп бәйрәм оештырдылар. Кыттусова, Яхфарова, Рәмзия апалар бик матур итеп гармуннарда уйнап бәйрәмнәрне үткәрдек. Менә шушылай итеп бергә авылыбызны ярдәмен тыйып яшим инде авылдашлар. Мин Хәкимова Дания, Сабай авыл клубында 1990 елдан бирле клуб мөдире булып эшлим. Менә элек шушы урында иске клуб урыны 90 елда шунда эшли башладым. 2003 елда яңа клуб бинасы эшләп куелды Сабай авыл уртасына. Менә шуннан бирле клуб мөдире булып эшлим. Клубта инде төрле чаралар үтә. Җәйкене балалар бик күп кайта, балалар белән төрле чаралар үткәрәбез. Викторинасындагы, табышмаклар кичәсендәге, ярышларындагы. Инде ниләрдә кышкы айларда инде, көзге җәйге айларда анда өлкәннәр белән үткәрәбез инде. Өлкәннәр белән төрле чаралар, бәйрәмнәр, шулар белән үткәрәбез. Авылыбыз кичкенә генә булса да, төрле яклардан авылдашларыбыз кайта. Бергә матур итеп бәйрәмнәрне үткәрәбез. Менә әле күптән түгел генә авыл көне үткәреп алдык. Бик матур итеп барлык авылдашлар төрле шәһәрләрдән, авыллардан җыелдылар. Алар белән шушылай итеп матур итеп бәйрәмнәр оештырабыз инде. Менә быел инде үзара салым акчасына авылдашлар белән җыелышкан акчага шушында обелиск эшләнеп куелды. Авылдан инде 116 кеше сугышка киткән, шуның яртысы, 56-сы әйләнеп кайткан. Менә шул матур итеп обелиск ясап куелды. Рәхмәт. Шушылай итеп матур итеп обелиск эшләп куелганга авылыбыз халкы бит инде бик актив, барысы дагын. Мин инде менә шушы авылда шушындый чара үткәрәбез дип әйтүгә инде Аллага шөкер, бердәм булып, барысы дагын катнашырга, барысы дагын оештырырга, барысы да кайтып җитә. Рәхмәт менә шушылай итеп авылдашларга, шушылай итеп һәрберсе инде менә һәрбер йорттан инде 5-шәр, 6-шар, 7-шәр, 10-шар бала булган инде. Алар инде күбесе төрле шәһәрләрдә, төрле авылларда, төрле җирләрдә гомер итәләр. Алар кайтып, шушы авылның бәйрәмнәрен менә бергә үткәрәләр инде. Безнең инде авылыбызда бәйрәмнәрне үткәргәндә бик ярдәм итә инде безнең гомер буе Катусов Илнур баянчы булды. Энем Хәзинов Данис, җырчылар Лилия киленебез инде, Флюра апалар, менә шушы Дәүлиевлар семьясы, Исрафил абыйлар, Зөбәрҗәт апалар, Дания апалар, Миннегали абыйлар гомер буе Тальянда уйнап, һәрбер чарада һәрберсе катнашып,
бик матур гына Зөфәр абыйлар, Гумеров Зөфәр абыйлар шушы бәйрәмнәрдә гармуннар белән кайталар. Нурулла Галиякберов, бик күп алар безнең авылда гармунчылар бик күп. Гармунчылар һәрберсе гармунчылар ярышы, гармунчылар бәйрәме үткәрдек. Анда да бергә бердәм булып кайтып, бергә күңелле итеп бәйрәм оештырдылар. Кыттусова, Яхфарова, Рәмзия апалар бик матур итеп гармуннарда уйнап бәйрәмнәрне үткәрдек. Менә шушылай итеп бергә авылыбызны ярдәмен тыйып яшим инде авылдашлар.